Сәлем, дуслар! Мин Кабат, Казан зоопаркында. Бүген сезне филнең туганнары белән таныштырырмын. О, менә ул филнең туганы Даман. Энгоргио! Даман күбрәк күсегә яки куянга охшаган. Ләкин чынлыкта алар фил белән якын туганнар. Даманның алгы тешләре филнең бәрмә тешләрен хәтерләтә. Аягында филнекенә охшаган тояклары да бар. Даманның тәпиләре тауларда йөрергә, агачларга менәргә бик шәп җайлашкан. Бу тәпиләрнең асты шумый, кытыршы резин шикелле. Даманнар сөйләшә дә белә. Аларның һәр авазы бер мәгънәгә ия. Хәтта һәр төркемнең үз диалекты да бар икән. Сез дә тыңлагыз. Сонурус. Даманнар үсемлекләр, бөҗәкләр белән туклана. Бу җанварлар сусыз да тора ала. Аларга үсемлекләрдәге дым җитә. Бу җанварлар зур түгел. Буйлары 15-20 см чамасы. Авырлыклары 2 килограммнан артмый. Менә бу даманнарның күптән түгел балалары туган. Даманнар туганда шактый зур була. Йоннары кибүгә алар әти-әниләре белән йөгерә башлыйлар. Менә шундый бик тә үзенчәлекле алар даманнар. Ошадымы? Лайк куй. Ә син нигә куймыйсың? Әфсен-төфсен лайклар күбәеп китсен. Ой, монсы түгел. Лайк уз Джиминьо!